Иң тәмле икмәк, хуш есле комбагыш майы, тел йотырлык бауырһак. Бер һүз менән генә әйткәндә, данлыклы Стәрлебаш ире Атайсал Ватан көсе форумын каршы ала. Стәрлебаш районы Атайсал Ватан көсе форумына лайыклы әзерләнгән. Сарага якында урынлашкан 8 райондан меценаттар, Атайсал проекты катнашучылары, ошо ердә туган вәкилләр, махсус кунактар катнаша. Без улар белән Атайсал тавышын барлайбыз. Минең Атайсал менә шулай яңгырай. Тыңлап карагыз әле. Это көтү кайтып килә. Мал кайта. Көтү кайт. Шишмә, елга. Шуның тавышы. Ашкадар елга шаяга торган без бәләкәй сакта. Күк караук. Сиңерткәләр бул безнең Ашкадар буендагы тугай. Бына нинди кызык яуаптар. Ысынлап та, Атайсал тавышы мәңге хәтердә. Бергәләшеп хисләнеп, катнашучылар баласак хатирәләренә бирелде. Ике апайым бар һәм бәләкәй сакта быдау тауга я бәрәс тауга бәдәне бүлешеп ала торган. Һәрберебезнең үзебезнең быдау, үзенең бәрәсе, хатта үзенең кады, ул кадның себешләре лә сыга торган. Әйткәндәй, форум барышында берничә секция эшләне. Без Тамыр каналы Откор кызлар егетләрне медиа дөнья белән таныштырдык. Атайсал безекеләр проекты сиктеренә төшерелгән документаль фильмнар тәкъдим иттек. Шулай ук меценаттар арасында 7 уеннар оештырылды. Гаилә кыйммәтләре секция эшләне. Ак хакалдар һәм агинәйдәр ултырышы ла үтте. Менә ул Атайсал тавышыгыз балалардың, яшьләрнең барыбызның да бергәләп бер моңда, бер тулкында тирбәлү ул. Халкыбыз киләсәге ышаныслы кулда. Быны Атайсал Ватан көсе форумы катнашучылары тагы бер кат исбатланы. Төп көз бердәмлектә ди улар. Бергәләп республикабызның киләсәген төзибез. Надгөл Әлимгожина, Гөлгенә Баһаудинова, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өчен.